йөрәкләрем таралды. Миңа булган нәфрәтеңнән дошман йөзе каралды. Эй Аллаһым, ник син мине ташладың? Дөнья гөнаһлары өчен газаплары башланды. Яманнар чыгап тоттылар, күп этләр чорнап алды. Кадаклап куюдан хачка аяк-кулларым талды. Эй Аллаһым, ник син мине ташладың? Дөнья гөнаһлары өчен газаплары башланды. Эй Аллаһым, ник син мине ташладың? Дөнья гөнаһлары өчен газаплары башланды. Бала үз кебек эреде эчемдәге йөрәгем. Изге саф канымны түгеп, корбан булып үләмен. Эй Аллаһым, ник син мине ташладың? Дөнья гөнаһлары өчен газаплары башланды. Эй Аллаһым, ник син мине ташладың? Дөнья гөнаһлары өчен газаплары башланды. Барыгыз һәм бөтен халыкларны минем шәкертләрем итегез. Аларны ата, угыл һәм изге рух исеме белән суга чумдырыгыз. Һәм мин сезгә кушканнарның барын да үтәргә өйрәтегез. Шуны белегез, мин дөнья беткәнгә тикле һәр вакыт сезнең белән булам. Итак, идите, научите все народы, крестя их во имя Отца и Сына и Святого Духа, уча соблюдать их все, что я повелел вам, и сея с вами до скончания века. Аминь. Мин Худайны һәр чагымда үз күз алдында күрдем. Гөнаһлар өчен хак түләп, атам янына кердем. Атам янына кердем. Син тәмугта калдырмадың минем изге җанымны. Үлемнән терелтеп мине бирдең җиңү даныңны. Бирдең җиңү даныңны. Иблиснең башын кыйратып һәм үлемне мин җиңдем. Атам кушканны башкарып, кабат күкләргә иңдем. Кабат күкләргә иңдем. Аллаға шөкер.